Достым, кара әле, күктә ниләр генә юк. Бу кояш. Бергәләп кабатлыйбыз. Кояш. Дөрес. Ә бу ай. Кабатла. Ай. Афәрин. Ә бу булыт. Булыт. Дөрес. Ә бу нәрсә? Яңгыр. Бергәләп кабатлыйбыз. Яңгыр. Афәрин. Ә бу яшен. Яшен. Дөрес. Яшен. Афәрин. Достым, кара әле, агачларны нәрсә селкетә? Җил. Афәрин. Дөрес. Ә бу нәрсә? Салават күпере. Нәкъ шулай. Салават күпере. Афәрин. Ә бу нәрсә? Бу яфрак яңгыры. Нәкъ шулай. Ул көз көне күзәтелә. Ә бу нәрсә? Кар. Афәрин. Дөрес. Ә монысы? Буран. Афәрин. Буран. Дөрес. Достым, кара әле, елга астында нәрсә йөзә? Боз кузгала. Дөрес. Бу боз кузгалу күренеше. Монысы гөрләвек. Бергәләп кабатлыйбыз. Гөрләвек. Искиткеч. Син барысын да дөрес әйттең. Афәрин.